Ябык кешене аш бүлмәсенә япсаң, беренче эш итеп ул нәрсә эшли? Әлбәттә, ашарга пешерә. Тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында юмор остасы, җырчы Рифат Зарипов һәм шоу-биз тапшыруы алып баручысы Дамир Зиннатуллин көч сынашачак. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш карыйбыз. 16+. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.